Hey, исәнмесез кадерле нәни дусларым. Мин Хуҗа Насретдин ишәгемне югалтым. Һәм менә агач чатка атланып сезнең яңа ашыктым. Ниһаять килеп җиттем. Шулай барганда күрше кызын күрдем. Утырганда җылый бәгыркәем. Нәрсә булды дип сораган идем. Менә абый белән әни икебезгә уйнарга дип бер планшет бирде. Без шуны бүлешә алмадык һәм талаштык. Шуннан соң мин әлеге кызга бер әкият сөйләдем. Кадерле дусларым, сезгә дә сөйлим ул әкиятемне. Әйдәгез әле, җайлабрак утырыгыз. Мин әкиятне башлыйм. Киттек. Борын заманда яшәгән ди бер ир белән хатын. Аларның бер малайлары һәм бер кызлары булган. Дини хикмәт, балалар бер дә үзара дуслату яшәмәгәннәр. Юк кына әйбердән дә талашып, сугышып китәләр икән. Әниләре күпме генә дуслату яшәргә үгетләсә дә, аның сүзләренә колак салмаганнар. Көннәрдән бер көнне аларның әтиләре ауга киткән. Бу балалар әтиләреннән калган тимер укны табып алганнар да, шул ук өчен тарткалаша, сугыша башлаганнар. Әниләре күпме генә үгетләсә дә, туктагыз балаларым, сугышмагыз, дуслату яшәгез дигән сүзләренә колак салмыйча, һаман тарткалашалар икән, әниләрен эшләргә комачаулыйлар икән. Әниләре түзмәгән, шуннан соң сак булыгыз инде дип ачыргаланып кычкырып җибәргәнен сизми дә калган. Шул мизгелдә балаларның икесе дә кошка әверелгән. Берсе сак, икенчесе сок булып учып та киткәннәр. Әниләре нинди зур хата эшләгәнен әлбәттә аңлап алган. Балалары да нинди зур гаип эш эшләгәнен аңлаганнар. Кире әниләре янына очып килеп, гафу итүен сораганнар. Әлбәттә әниләре гафу иткән. Ләкин инде алар кош булып калуын дәвам иткәннәр. Кире балаларына әйләнмәгәннәр. Менә алар сак белән сак урманга очып киткәннәр. Һәм әле дә алар урманда яшиләр икән. Тик үзара очраша алмыйлар. Араларында биек тау икән. Төннәрен тауның бер ягыннан сак кычкыра. Сак, сак! Тауның икенче ягындагы урманнан сеңлесе сак кычкыра икән. Сак, сак! Менә шулай алар төннәрен генә кычкыралар икән. Кире үз хәлләренә дә кайта алмыйча, бүгенге көндә дә сак белән сак кебек айрым яшиләр икән. Һәм үзләренең кошларга үрелүе турында бик моңсу җырлар җырлыйлар икән. Менә минем кадерле нәни дусларым, әлбәттә инде балалар әкиятләрдә генә кошларга әйләнә дисәләр дә, монда хакыйкать бар. Әкиятләр алар безне тәрбияле, тәртипле, мәрхәмәтле буларга өйрәтә. Шулай ук әти-әниләрегезнең, абый-апаларыгызның, энекәш-сеңлеләрегезнең дә сүзләрен тыңларга кирәклеген аңлагансыздар. Минем бит теге кыз аңлады. Әти-әниләр, шулай ук әлеге әкияттәге гыйбрәтле хәл ул сезнең дә колакка барып җиткәндер дип уйлап, мин киләсе очрашуларга хәтле саубуллашам.